Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хайрлы кич, хөрмәтле кунаклар, шигърият сөюче дуслар, добрый вечер, уважаемые гости. Рауль Фәйзуллинның исеме инде ярты гасырдан артык халык телендә. Аның аңында тирбәлә, чөнки ажаган сыман уй, фикер, хиссият бердәмлеген тәшкил итүче әсәрләре, афористик яңгырашы, сәнгати нәфислеге, фәлсәфи тирәнлеге белән халкыбызның акыл хәзинәсенә әверелгән. Татарстанның халык шагыйре, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе һәм Муса Җәлил, Гаяз Исхакый премияләре лауреаты, Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре һәм Дружба ордены кавалеры Рауль Фәйзуллинның исеме Гомәр Бәширов, Хәсән Туфан, Сибгат Хаким, Әмирхан Илики кебек әдипләребез белән янәшә йөргән. Иң сөенечлесе шул, бу легендар шәхес үзе дә бүген биредә безнең арабызда. Иҗат дәрте ташып торган егетләрчә күркәм халәттә бүгенге бәйрәмдә катнаша. Ике хәзинә бар дөньяда, сакларыз. Кабристан аның берсе, гел гөлдә булсын. Китапханә икенчесе, күңелдә булсын. Базар болай да калыр дип яза шагыйрь, картлар сүзе дигән бер шигырендә. Мөхтәрәм шагыйрьнең гомер юлына күз салсак, чыннан да аның бар яшәеше, кредосы халыкны фикерле, аңлы, иң мөһиме китаплы итүгә нисбәтле. Бүген биредә тарихи истәлекле бинада узучы бу кичәбезнең сәбәбе дә галиҗәнә китап. Гомер калейдоскопы дип аталган өр-яңа басма халык шагыйре һәм җәмәгать эшлеклесе Рауль Габдрахмановның тормыш юлындагы мөһим этапларны, замандашларының бәясен, фикерләрен, кабатланмас гомер мизгелләре, фотосурәтләрне булышты. 5 бүлектән гыйбарәт әлеге эштәлекле басма Рауль аганың 75 яшьлек юбилеена бер куаныш, аның иҗатын яратучы һәм шигырь сөючеләргә исә затлы бүләк булыр. Хөрмәтле тамашачылар, кичәбезне Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе, беренче президентыбыз Минтимер Шәриф улы Шәймиевның тәбрикләве белән башларбыз. Шагыйрьнең 70 яшьлек юбилеена төшереп алынган видеоязма. Игътибар экранда. Нинди шикәрту Равилдеев. Равил шундый белән ничек башлар? Менә без сезнең иҗатта башка язучыларыбызның иҗатында заманның күп сорауларына җавап табарга тырышалар кирәк. Ул җаваплар тәрҗемәләр иткәндә алар бар. Менә карап чыктым күп кенә әсәрләрендә, шигырьләрендә bundan benim adayım deyimlerdi. Ağlaşırak avramlarına senin özüne kendimiz deyimler. Sen kıskaydı, mağnalıydı. Nişik bakalar varlardı. Şuşlay yerine jetkirip, şu kıskaylar başlar, giren fikirli üladık birazı. Üladığa mecbur edeceğiz. Ancak bize yazıp aldım. Itu seharusnya olmaz idi. Namun bana bu para bir şey olduran uyuyor. Nila terbalık vermiyor. Ve Ravi yazar. Ni kolay deyip uylap, bu soruşturma şartlarda işkence kistirip yağaptan sınırdı, jingilmesindeydi. Ve nindi indeme, nindi uylama. Sabah duymayla yanına bahari bir yigit başına uğranlan. Jingilmesiga bu yolu, jingilmesiga ili deyip barar o yigit. Ул da var bizleri bu sıralarımızga birer. İlk Tukayımız indi rejimez, erken toplar, bizim de İndirimde beyleştirdik civarında. Şu mizgilde bir tavuş dildi kulakka, yanlarında bir zaman
Жеңілмәміз, дейді шағир. Ай дейіндей матыр ауаз. Бұл тауыш икбашты көңілімізді біздің шалқырымыздан да сізімі, жандарымыз біздің яна. Әдей-әдейіміз ұшырақта әйтерлер еді, аузыма балғамай. Шағирлер турында жазған шиырлары, алардың іштерінде келген оның мәнді мәселені ұшағанlar, аны шыңдашмай, çünkü шағирдің ұйғысы, дүниясы, күн көріші, алар бір-бірсінәдік ұшаған. Bu inşaatla ben sizin şairler burada yazılan bence yollarında bitesini şairler alıp altaymayın. Şairler alağına. Vakit insesine basıp yol itip alağına. Buna biraz çalışmasın yazısını yükleyip nasıl yazarmışsın. Şairler tasdik olmuyorlar. Şairler yolağına. Eline şairleri kabul edip teşekkür ederim. Cevap gerekse sorular cemiyetimizde başında olan anız siz nazarda indi icari yerlerimiz Halife Travan'ın halkımız bu meselelerine maruzada elde cevap kütür. Rahmesin bütün olan amellerine evvel yaşa icadi başka şey kılgılamaysan sen naklı şahıs sen edip gittiler bunu izlerde böyle travar bunu şulay bunu tuttuğu mırtas yarın ervah naklasın. İşimizde devam edip bayram sebepçisini tebrikler için söz Tataristan Respublikasının Premier Ministri Orunbasarı, Avul Xo'jaligi hem Azık-Түлік Ministri, Milli Sənğətimizə başlayıp şəxs Marat Atıfoğlu Ahmedovga verildi. Rahim etiniz. Adırlı dostlar, başımıza hayırlı kişiler. Benim için elbette bu auditoriya bir ne kadar seyir hayat olur çünkü icad kişisi değil. Şimdi alıp barışımız gider maktar söz etse de ben bir kira kişi icadtan Uğan kitaplarımda bir az bir kubderizde yakınına hatta tanışta değil. Hem bir ne kadar üzerinde seyir hayatta tutan ikmek kibitine kırıp kirasin sıralan köpek gelip şakkan köpek duyuyor üzerine. Dürüst bile Danil Doğan bile bir türlü konkurslar, Avul temasına icat edilen eserler bu işe bir ne kadar aralaşmışlar yaşayız. Bana andığına bir yakın tanıştık var. Min Raul'la bilen şöyle Doğan da tübül, Yoktaş da tübül, hatta onun icatıyla da yakından tanıştık ben. Bardik bile birinciden bugün İndanın şakurun alğaç, meşhur kitabını kurgenden sonra onun bitlerindeki yazmalarını bir ne kadar tanışmandan sonra elbette onlarda bu şahsıya parata ayrı bir fikirler tuva. En birinci ihtibarım ama ben yaşayan vakitte, rayondaş başkan vakitlarda bu vakitte siz bitinde kutlap Avul şeklinde kütüğümüz bile kiladırınızda, kütüğümüz bile fayda biteydiniz. Yürüp tanışıp ona bu. Yakından bu şahısca itibarım Koşandarlık'a geldi. Onun Sin degan şiirine Veli Usmanov'dan yazgan jiri var. Hem bu jirini bilen aslında ikisi birge boshqardilar. Hem shu jirini tinglagandan so'ng benim için bu Fayzullinning birinchi ham birdan bir şiiri gibi qabul etilganda benim bu kishiga nidir ayrim bir jiri muhabbatim uyandı.
Qara nindi tiren мәгънә. Ешінен де мен бүгінгі китап белән танышкан вакытта да бу кешеләр бер караганда исәнләшеп, кочаклашып аралашканда гади гына, бер катлы, ачык кеше кебек тоела. Шигырьләренә кереп сүз ката башласам, бу искиткеч катлаулы шәхес икән. Бу иҗатның ниндидер бер әһелләренең штирлисе кебек тоела. Һәм инде күңел тоюсының никадәр тирән булуына ышанасың, шигырь арты шигырьгә укып таныша барган саен. Һәм менә шушыны раслау өчен мин шушы аның әйттем бит инде, син дигән шигырен беренче тапкыр җыр аша тыңлаган идем дип. Менә аның шушы бер куплетыннан гына бер кичкенә үзегез әйтеп күрсәтим, правильно? Хәлемне сорама, теләсәң, син үзең мин булып кара. Иреннәр пышылдавына чиләр карап кала, үз-үзенә сөйләнә бу, исәп ахыры бишара. Ул инде аның нидер үз язмышында булган вакыйгадыр. Мен искиткеч катлаулы бер шу күңел халәте буенча язылган шул тирән мәгънәле шигырь һәм аңа әлбәттә искиткеч матур ки язылган бу ки һәм бу шигырь әгәр дә Равил Файзуллин минем күңелемдә шулай калды, Агинскийның полонезы бар бит инде. Менә ул үзенең шушы полонез белән тарихка кергән. Шуңа күрә минемчә Равил Файзуллин әгәр дә шушы бер шигырь белән генә калган булса, ул тарихка кергән кебек булыр дип күңелемдә шундый уй калды. Дөрес инде бу кишле иҗатның нәтиҗәсе дәүләт тарафыннан да, тыңлаучылар һәм җәмәгатьчелек тарафыннан да, бу әдәбият, сәнгать сөючеләр тарафыннан да кабул ителгән иде. Яшь вакыт, малай вакытында бөтен дәүләтләрне алып бетергән икән. Хәтта иң дәрәҗәле чорында Тукай бүләгендә 76 елда Тукайның 100 еллыгына шушы конкурста җиңеп алган булган соң, аны матур сөйләгән өчен яисә сорап алган өчен дә бирмиләр, шулай бит инде. Югыйсә, әйткәнемчә, аның яшь шагыйрь буларак дөньяга давыллап килеп кергән чорын Файзуллиннар буны дип атамаслар, мен китапта шундый сүзләр ишеттем. Һәм инде хәтта никадәр учлы телле, аз сүзле Мөхәммәд Мәгъдиев үзенең нюанслар дигән шигырендә мин кемнеңдер сезгә карата язган фикерләрендә шушы китапта хәтта Мөхәммәд Мәгъдиев дә телсез калдырды дип язган шундый сүзләрне укыдым. Менә әле бу китап алдагы көннәрдә инде танышып яңадан да эшләренә тирәнрәк кергән саен, әлбәттә миндә үзеңә карата Равилга тагы да матуррак, тагы да тирәнрәк ихтирам уятачак, һичшиксез ихлас күңелдән тәбрик итәм үзеңнән. Элекке уңышларың белән дә менә бүгенге бу эчтәлекле, мәгънәле, искиткеч әһәмиятле китап булачак бик күп китап укучылар өчен. Һәм инде мөмкин булса мин әле миңа рәсми бер вазифа да тапшырылган иде. Күрәсең, синең бу бүләгең үзеңне бәлки юбилей көннәрендә куып тота алмадым икән, ул сәбәпләрен белмим инде. Менә республикабызның президенты Рөстәм Нургалиулла Миңнеханов указы белән безнең бүгенге бәйрәмебезнең гаеплесе дип әйтик инде. Ул ватан республика алдындагы казанышлар өчен орденын, медале белән бүләкләнә һәм менә хөрмәтле мөхтәрәм җәмәгать, сезнең алкышлар арасында мин бу дәүләт бүләген дустыбызга беркетерим. Gerçi bu binanın da zamanında Kazan şəhərinin en arxitektura yaxından buzub binasını bəhər vergənlər idi. Bu isə bütün xalq üyülüb şunda gəlir. Fotoğa düşərlərdə, yaş durmuş görmüyorlarmışlar, devam etmişlər, şəkilən bina qonaqlar. Bu bizdən bugünkü bir motor şiraşını istərik özümüzün. Yəni Cəmaət başımız qəysənlik sağlıq. Şöyle icad
кайнап, халыкка, илгә көнгә хезмәтле итеп һәм итмәкле ашылып яшәп. Рәхмәт бәйрәм белән. Микрофон янына Татарстан Республикасы Президентының Мәдәният фонды директоры Нурия ханым Хашимованы чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле якташлар һәм иң хөрмәтлесе безнең Равил абыебыз, Равил Абдрахманович. Чыннан да бу шәхес турында бик күп сөйләргә мөмкин. Марат Готович та бик күп итеп әйтеп китте, бик җылы сүзләр. Бу инде безнең өчен бик кадерле, хөрмәтле шәхес. Ул әле безнең якташыбыз дагы. Равил Абдрахманович ул шундый соклануга лаек шәхес. Ул үзе горур, ул үзе гадидә, ул үзе катлаулы да һәм ул үзе бик зур талант та. Сезне шушы юбилейгыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез һәм Әсхат Ахматович Сәфәровның сезгә изге теләкләрен юлларга рөхсәт итегез һәм бүләкләрен тапшырырга. Равил абый, сәламәт булыгыз, озын гомер сезгә, иҗат уңышлары сезгә. Безнең балык истәлеләре сезнең белән горурланалар. Сезнең белән аралашып, куанып, шатланып яшиләр. Безнең өчен шундый халык шагыйре, безнең якташыбыз булуы әлбәттә бик зур шатлык, куаныч. Сезгә тагын бер кат сәламәтлек, иҗат уңышлары, балаларыбызның, оныкларыбызның игелеген күреп, тигезлектә озын гомер иҗат итәргә насыйп булсын. Һәм бездән әзиннәр бүләк сезгә. Бүгенге шигърият кичәсен ямьләндереп, Ля Примавера Казан камера оркестры катнаша. Сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижер, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе һәм халык артисты Рөстәм Абязов. Рөстәм Абязов, Александр Перечерев җырлары темасына тезмә.
ителүче китапта Равил Файзуллинның күп замандашлары үз сүзен әйтә дидек. Мәсәлән, Төркиянең Игей университеты профессоры Мустафа Өнәр булай дип яза. Төрки дөньяның шигърият күгендә якты йолдыз булып янган Азәрбайҗан Мирза Аликбер Сабир, Казах Мәгҗан Җумабаев, Үзбәк Гафур Гөләм, төрекләр Яхия Кәмәл, Тәүфик Фикрәтләр белән бер рәткә Равил Файзуллинны да куям һәм баш иям. Равил Файзуллин язучылар берлегенең иң зур стажлы әгъзасы. 50 ел тоташ идара әгъзасы булып торган каләм иясе. 2 ел элек Татарстан язучылар берлеге дип исемләнгән яңа китабында авторның бай эш тәҗрибәсенә нигезләп язылган. Күренекле латыш шагыйре Андрис Вейн китапта Пермь якларында булып узган Совет әдәбияты көндәре турында искә ала. Андагы милләттәшләребезнең Равил Файзуллинны урлап китүләре турында яза һәм аңа төрле аудиторияләрдә көненә 6-7 тапкыр чыгыш ясарга туры килә иде дип тә өсти. Һәм алга таба булай ди. У Равиля десятки книг. Сказывается раннее вхождение в большую литературу. Биография его для литератора кажется типичной, но она динамична по сути и плодотворна по результатам. В свое время Равиль был самым молодым членом Союза писателей в Советском Союзе, а уже в 25 лет руководил большим писательским коллективом в Альметьевске. Әлегенә Мәскәүдән килеп төшкән бер телеграмманы укып узасыбыз килә. Дорогой Равиль, от всей души поздравляю тебя с очередным достойным юбилеем. К сожалению, не могу приехать и поздравить тебя воочию. Сегодня улетаю в Иркутск вести семинар молодых сибирских поэтов. Прими от меня несколько дружеских строк. Там, где течет река Итиль, живет в Казани друг Равиль. Поэт большой, поэт с душой, поэт с талантом тонким, дерзким. Ты стал в поэзии пашой. Тебя сравнить мне просто не с кем. Так будь здоров, мой друг Равиль, величественный, как Итиль. И пусть, Равиль, твой дар не только радует татар. Мы ждем тебя в Москве, столице, чтоб дару твоему дивиться. Обнимаю и поздравляю, поклон твоей семье, первый секретарь правления Союза писателей России Геннадий Иванов. Hürmetli автор һәм юбилярны Татарстан Республикасының Язучылар берлеге рәисе, Татарстан атказанган сәнгать эшлеклесе Данил Салихов тәбриклый. Хәерле кич, хөрмәтле туганнар. Безнең алтын шахтасына төшеп барганыбыз юк. Әмма алтын юганны һәммәбез дә беләбез. Күргәнебез бар. Тауны шартлатып, иләккә салып юганны, анда иләк өстендә калган каты тақымны без барыбыз да алтын дибез. Аның арасында аңа ашаганнары да була, әмма ләкин озак иләүдән алар да ватылып юкка чыга. Безнең иләк өстендә бердән-бер алтын кала. Әдәм баласының да тормышы шулай. Ходай безне тигез итеп яратса да, үзенең иләгенә салып илик. Үзенең гомере буена кеше иләк өстендә әйләнә. Кемнәрдер иләктән түбәнгә агып төшә, ә кемнәрдер иләк өстендә каты тақым булып. Андыйларны талант диләр. Андыйларны алтын куя торган җиргә алып, әдәбият киштәсенә куялар. Мәдәният киштәсенә куялар. Менә безнең Равил абыйыбыз да әдәбиятның киштәсендә алтын кебек балкып, халкыбызның үрнәге булып киләчәктә яши торган шәхес. Аның яктылыгына әле киләчәктә безнең яшь буыныбызда тартылачак. Инде аның шушындай әдәбиятка керткән өлеше өчен безнең буын, бездән алдагы буын олуг рәхмәтлебез. Бүгенге көндә аның шушы саллы гомер калейдоскоп китабы
Tataristan Avtonomiyalı Respublikasının 100 yılı tulgan yıllarda 2020 yılda bizning Tatar ellerinin birinci adımıdır deb bilmayman. Hem o bizning şuşu 100 yıl asır için bulak etilgen Raul abinin birinci bulagi. Endi ruhsat etiniz. Tataristan yazıcıları birlik isimde. Mında biri de bizim büyük köp yazıcılarımız oturar. Marat Gıtoviç, sizge uluk rahmetiniz. Siz ikme üstürüp güne tükün. Bizning edebiyatimizni, medeniyetimizni de zorla, bizning beyramimizni şuşulay ululayağınız için uluk rahmet. Şuşu izgi işleriniz özünüzge eylenip kaçsın. Hazır rahim etiniz yubilerle kutlarla. Raul abi, mümin Müslümanın her birisinde uyunda özünüz bilesiz, mınday tomğa tiyiştirinde. Bu sizge bizning yazmışlar birliğinin көңілі салынған мына шушы истәлекне бүләкне кабул итегез. Һәм безнең язучыларыбызның фикерләре, сезгә булган рәхмәтләре менә шушы адреста язылган, аны инде кайткач Найла ханым белән икәүләп укырсыз шәйестәр янында. Сезгә сәламәтлек, озын гомер, иптәшегез Найла ханым белән тигез гомер теләгез. Бүгінгі бәйрәмімізге тирән хөрмәт һәм олуг ихтирам белән Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ренат Зинурович Закиров та килде. Ренат Зинурович, рәхим итегез. Hürmetli юбилер, hürmetli ziyallar, юкалына безнең халкыбызның тарихында her çırdan şiiri eserler kiyip gitmegendir. Bu milletinin ziyallığı etip kabul edilir, bu milletinin tapkırlığı etip kabul edilir, bu milletinin zorluğu degen söz. Çünkü şiiri yollarga salıngan fikir, bu her vakit bik tügel, pühter hem kişinin tınlauşusuna varıp jite kırgan fikirler. Raul Feyzulli'nin İndi mine yartı asır boyuna milletimizin yüzük başı bulup şuşunday bik tügel, pühte, üzük gibi tıynak şiirler icat ete. Lakin onun halkımızga barıp jitu selesinde bir millet tıynak uzkasını anda bu yakındırlı şuvay bulmasa o fikir altın kebek yaltırak yazmaz idi. Dine şuşu fikirlerini kıska gına yollarga salıp bire alı, elbette o çın talan bilgisi. Raul Feyzulli'nin turunda köp söylep olur idi. O Tatar halkının ruhu bilen yaşaytıran kişi o neyligine çır bulmasın. Türlü çırlar müddet bik ağır zamanlarda oldu. Elimizin buğunda da bir çingileyip gitti. Tağın nindedir ağırlıklara kilip girdi. Lakin çalıştırıp karasam, o hatta uftanırlık eli olun yok. Şu an göre bizim yüzümüzden duradigan fikir Allah'a seçsek, şundan da oku yurtlarında da bütün yerde faydadına bulmasın. Yüzümüzün muhitini kıra alı, kıra bilü, bu bizim yüzümüzge beyli, kırısı bilen. Bana bir kümde tuyalmayın, yüz olanını bizim terbiyelerge diyen maksat kuyasın iken, Sinan terbiyelisi var. Şu an burada Raul Feyzulli'nin fikirlerini büyük yıllardan beri bilen biz fikirdeşler, biz indi başta çırdaşlar, Metin Şerif Müslüm'de bulsa Raul Efendi'ni urta bulun diye beklerdi. Yani urta bulunman ele nesnelerdir, ümit itergeden mümkünlük var ama vakıda kadar mümkünlük var. Sinan da Kireç yolunda herkesin huzuruna Raul Efendi'ye
мен бүтін ятатар конгресс есебінен ең ату тілектерімізді жеткірем. Шундай таза рухлы, шын ер-егіт болып қала берегіз. Бүтін ятатар конгрессы аны өзінің ең юғары білеге медалі білен білектей, әр сол білетін тапшырғыр сәйді. Muhterem avtorun sözlerine başkarıla tıran jırlardan birisini tığlap müzik Timim Kungilime Rüstem Yahin müzikisi. Jırlı Tataristan'ın halk artisti Münir Yakupov, konsertmeister Alsu Barışnikova. Kaledoskop'un enişi mercanları parlağına devam ettik. Raul Feyzulin felsefi yönelişleri şahit edip yaza Sibgat Hakim. Konkret durmuş, üzün yaşayan şur, onun üst başlıkları, üst felsefesi, üst giyirintiligi, şahir jiya, kısa, hızlı, koymur şiir yolları aforizm derecesinde yangırı başlayırlar. Yazıcı, şahir, cemaat işletmesi Roman Солнцев, Ренат Суфиев'nin şahir hakkındaki fikirlerine kulak salıyor. Он остался тонким, глубоко и сложно мыслящим поэтом, использующим все, классические и наиновейшие формы стиха. И он вошел в каждый дом, очень татарский и одновременно абсолютно европейский поэт. Беда, что когда-то согнет, еще не пришла на крыльцо. Ромашкой под солнцем цветет земля, что покроет лицо.
Мне тоже посчастливилось перевести несколько его стихотворений, но хотел бы привести строки, переведенные Марией Аввакумовой. «Все меньше тех, кто говорил мне, сын мой, ушли отцы и деды в свой черед. Одна надежда, если жить достойно, народ, быть может, сыном назовет». Әбит һәммәсенең дә шишмә башы 1960 еллар. Киң сулыш белән татар әдәбиятына яңа буын 60 елдагыларның килеп кергән дәвре. Аларны Фәйзуллиннар буыны дип атау кабул ителгән. Бүген алар барысы да халык шагыйрьләре, барысы да Габдулла Тукай исемендәге шанлы премия лауреатлары. Без аларны бирегә чакырабыз. Ринат Харис, Радиф Хаташ, Гәрәй Рәхим. Бирегә рәхим итегез. Мұның қызыл розаларын да бұнағы біздің ғаиледен қатынын жіберді. Әуағы шағырының тұрмыш иптесіне Нойла ханымға ол біздің екі заманда Расул Ғамзатов королева деп ханымдарының құлларына да тұрған болған Шулдығатын Ғамзатов үйреген секілді патшабике королева деп атап, бүгін өз қорта шешектерін тапсырып келеміз. Yıllar şiiri tabında biz 5 yıldız dostlar şüyen çağında antiklik bir hamam birge bulurga ғасыр ақырында hem orғы yanında hem şınnattaydı yanlı ғасырында 20 yıllap birge baramız eкен. Biz бишеу бибилик уақытта фатыларға қадірінде үміттен қалды, Рүстеміміз кетті, ләкин ижабы біздің білен, ләкин біздің Рауил достығыз бұл биш болуға бейу призату көрейлі, ол біздің білен әлі әйбет. Бұнда бошқаларда бар деп, Рәшит Ахмаджанны, Ойар Халимні, Зиннур Насибуллинны, Рим Иятуллинны да біздің білен бірге соны көрейді. Біз қаршы түгіл, пожалуйста. Қадірлі достар, бик зор бейнем бүгін. Бик ден дұңқынданып, отырдым, әм сөйлейм. Міне, түрлі ауыр замандар кешірәлікінде туған халқыбыз, тіліміз, әдебиетімізді бәлки, міне шул шырда зор шағырының бейнемі ұздыру. Бізде шаңыл шуяқта, келешекке, әдебиетқа, туған тіліміздің келешегіне, ешегіне. Çünkü біздің Рауилдің шиғыр бейренлері, бүтін халық қатнашқан, дәрреу қызғалған бейренлер оның 30 жылығында болды. 40 жылығында, 50-60, 70 көрілгенлері. Бұл бейренлер milli тантанаға әуірілді. Бош қашалардан келе шулайы. Міне күптен түгілгіне, Әйтек Разивалиевтің шундық альбомы шықты. Роберт Мюллердің шулай зор көлемде юбилей шығарымызды. Башқаларындың санап тұрмын. Олар барысына шиғыр тантанасы, туған тіліміз тантанасы, һәм халқымыздың тантанасы, ғұрурлығы. Міне шуңа да Рауилдің бұл уникал болған баспасын китабын ақтарғанда терең шаңы шудым. Мұнда біздің халқымыздың тарихы, біздің үміткеріміздің тарихы, шиғрият тарихы. Мұнда біздің келешекте шаңшымыз ята. Шының ішінде бұл китап бізге келешек үшін бір ашқыш, bir yol, bir matурluk ile bulup kalacak. Min şuna şana.
Hürmetli cemaat, bugün bana bu zatlı altınlar bilen bizergen zalda Tatar edebiyatı hem Tatar poeziyasının nindidir zor bir tantanası olu bik tabiği hal dip sanırım. Raul Fayzullin'in bana bu kitabı biz bana radifledik biz ağır şartlarda yaşıyoruz. Bizde turunda da bizim bik katlarlı birler var. Hem biz de bana beş şair birgeler edebiyatka kilgende turmuşul kadar ağırıydı. Soğuştan sonra yıllar. Biz bir şairine kilmedik edebiyatka, poeziga. Bizning bilen bir şurada Tatarstan'dan bik köp şairler hem talantlı şairler keldi. Alarının Kaybirlerde bunda otura, bizim karşımızda otururlar. Lakin biz işe nişek malay, biş bulduk diyen sorauga gap vadi bir cevap. Biz işevleşip birge oturup kengeşleşip birbirimizin payı şiirlerini okup neşittir birleşip gitken arkasında bir şey buldu. Bizden kalada mene diyen şairlerimiz baytak hem biz onun bilen gururlanamız. Hem şu ağırlıklarını bilgen halde, şu ağırlıklarını bugün de bilgen halde, bugünkü günde men bana bu kitabını, Raul Fayzullin'in bana bu kitabın Tatar halkının medeniyeti, sanatı bütün dünyaya kürsete alırdık dip tanıyım. Bana bu kitabını bu dünyaların tilese kaysı kurgazmede hem tilese kaysı halka kursetsen de Tatar halkının ne kadar zor ikenligini anlata turgan kitap bu. Men aytıp gittim, birgeleşip biz birge 60 yıllarda indi 50 yıllar vakit ötüp gitti. Biz hali hamam birbirimiz bilen görüşüp, birbirimizge kengeşler verişip, şiirlerimizni okup, biz birbirimiz bilen edebiyatımızını alıp barmak için tırışkan edik. Şunsa kızıklı, biz bişimizde edebiyatka keldik, şiiriyatka keldik, hem ondan bir adım da şitke gitmedik. Bizim bütün ömrümüz başka hizmetke tügün, barıtıyık, poeziyaga hizmetkagına verildi. Biz şu edebiyat ülkesindegine işledik, bizim hizmetimiz barıtıyık. Şunlar ne buldu? Hem bu şulay buluğun devam etedi. Buna biz birbirimizden görüşüp, birbirimizle kengeşleşip, yılgan zamanlarda yazılan bir şiirini okup, men özümün sözümünü tamamlamak için olarım. Çünkü bizning edebiyatka kelgan günlerde Tatar halkın maqtav yaramaydı. Tatarni maqtarga yaramaydı. Hem bizning zamanda Tatarstan benim tuğan ilim diye aytarga da yaramaydı. Yok, Tatarstan il tügün. Tatarstan il bula almadı deyip bizim Tatarstan tuğan ilimiz diye aytarmiler. Tatarstan tuğan ilimiz diye aytarlar. Hatta Tatarstan tuğan respublikam diye şarlar da yazdılar. Çünkü bizimden ilim diye aytı kıyıydı. Lakin biz birge bulganda bu ayvarlarga karşı keldik. Hem men sizge bundan 40 yıl elip yazgan bir şiirini okup sözünü tamamladım. Tatar halkına bağışlangan. Şal tarihinin in türünden men qarayım, yolun yaktı. Bir bahadır bulup görünesin, büyük Tatar halkı. Bu ağaçlarga ekken beyitlerin, jir mumların tatlı, batır basil, işşen, kin köngüllü, büyük Tatar halkı. Maqtavlarga maqtaş tügülsünsin, tik maqtavga haklı, ilge zelil kibik iller vergen, büyük Tatar halkı. Her tuanın kibik güçlü, zirek, ungamsin, talantlı, zil şarının şanlı bir balası, büyük Tatar halkı, namusun ak tarih karşısında yüzün açık, yaktı, güleşekke kıyım atlap gelsin,
Отар халқы. Hürmetli dostlar, hürmetli Ravi, en birinci növbette seni ulug' hükümet bülegi bilen tebrik etýän. Şundap da bu senin kökregini bugün bizemi, ana Radif de, Garay da aytip ketkençe, bu bizning bişimizning yüregimizde yergen yatkan şiiriyetini de bizi turgan bülek. Kutlayımız seni. Ben Ravi Feyzullin'in bir şiirini iskat çırmançı olamam. 1969 yılda Ravi Feyzullin'in acayip matur mermer degen kitabı çıktı. Onda Acaban kitabından, birinci kitabına kirmey kalgan, anı devam etken, yüzünce üstegen, acayip matur şiirlerle toplangan idi. Hem şu kitabını bana bülek etkende olay yazgan. Hükümlerini jingileyde, dürüsün silev şın kümülden. Kılganlar niyetlegenden ayrılaşak değil, bilem. Aklanmayım, yok, bar yalgışını tanıyım, siz de kim etmeyiz. Barım bilen sizin alda hükümünüz gidem. Yegiz, artık havalanmayım. Çünkü hüküm gadil bulur, bilem. Min üzüm erişken kadar, dürüsün yazdım şun künülden. Renat'a ihtiram bilen, автор 7 iyul 69 yıl Kazan автографıda. Bu en birinci nöbette bizde, Garay'da, Radif'te, Rüstem bin Galimov'da bir-birimizden hüküm ketip verdik. Şiirlerini okuyuz, yetişsizliklerini aytamiz, gerek olsa tanqidleymiz, köprek maqtaymiz. Tanqid bilen şair müstirab bolmaydi. Maqtab şair müstirab boladi. Çünkü maqtav her vakit şiirdagi köngül qıllarının en motorlarini saylap avtorning yüzüne ko'rsatadi. Hem mine bugün hükümimiz kitem yegiz degan Ravi Feyzulin var. Bizning hüküm şunday. Ravi do'st, talantlı bala bulup tug'ding. Kuchli g'ayratli yigit bo'lib üstün, tanılgan danlıklı şair bulup yetiştin. Hükümümüz şuşu. Kararımız bugün baxtli kişi bulup yaşa. Şotlandı. Yaz. Tabi da yaz. Appak şaşın aslındağı ki manzayından şiiri, lirik tirlerini her vakit sırta. Sina ulug' yubileyinde bizde mana shunday tilaklar, hem bu tilaklarni senin oshirlar, turmush oshirlar, kishing toshib turadi. Yasha Müslüm. Pek güzel rahmet sizge. 400 bitli G'umr kaleidoskopi unikal basma. Esen-sağ icad etip yozuvchi avtorlardan da Rossiya ko'lamida da hatta bunday kitob bastıruvchisi topilmagan o'sha. Onu tugul poligrafik ishlanish bilan zotli, zavqli ham sonli etib chiqargan Tatariston kitob nashriyatına zo'r rahmat bildiramiz. Kitobni basmaga hozirlagan tuzuvchilarni da hurmatlab o'zik. Go'zal Abdullajonova ham avtorning o'g'li Almaz Feyzullin. Şulay ressam, texnik redaktor Dilara Navruzova. Rahmet size.
Калейдоскопта ихтирам иткән замандашлары хакында Равил Фәйзуллинның үзенең җылы хатирәләре дә китерелә. Шагыйрь үз гадәтенчә башкаларга бик илтифатлы, бүтән иҗатчыларга ихтирам күрсәтә, аеруча өлкән буын сәнгатькәрләрен хөрмәт итүе тоелган. Җәүдәт ага Фәйзи минем 2 шигыремә көй язды ди автор. Шуларның берсе Сагыш. Бу җыр улуг композитор, чын мәгънәсендә интеллигент Җәүдәт Фәйзинең соңгы җырларыннан берсе иде. Хәзерге фатирым элек Җәүдәт ага яшәгән йорт каршында урнашкан. Кайчандыр без бергә җырлар иҗат иткән бүлмә диварларына минем тәрәзәләр карап тора. Көненә әллә ничә мәртәбә күз салам ул якка. Сагышланып, озак карап тора. Хәзер анда бүтән кешеләр яши. Замана бүтән, холык зәвыклар бүтән, җырлар бүтән. Әйе, бүтәнем бүтән, әмма чын җырлар югалмый дип әйтәсе килә. Алар замана башкаручылары тарафыннан да яратып җырланылар. Җәүдәт Фәйзи музыкасы, Сагыш, башкара Татарстанның халык артисты Резида Шәрәфиева. Şiiriyetiniz uzun kolda olsun. Народный поэт Кыргызстана Амур Султанов пишет, что Равиль Файзуллин является реформатором в татарском стихосложении. Я по себе знаю, как дьявольски сложно, трудно ввести новую форму в традиционное стихосложение. Он остался верен себе, своему народу. Такие личности – бесценное богатство нации, учитель настоящих и будущих поэтических поколений, не только татарских, но и всех тюркских народов в Евразии. Очень интересно мнение украинского писателя и литературоведа Александра Губаря.
Равиль Файзуллин лирик, пишет он. Художественная плоть его стиха не так просто поддается осмыслению. Противник шаблона, трафаретности, слепого подражания, он поражает неистощимостью изобретательности. Он любит жизнь. Он смотрит на мир глазами отца своего, и сына своего, и любимой своей. Отсюда идет исповедальность поэзии Файзуллина, ее неподкупная искренность. Күренекле драматург Дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе Туфан абый Миңнуллинга карата Равил Габдрахман улының тирән ихтирамы да китап битләреннән ачык тоемлана. Бу симпатияның уртак булганлыгын дәлилләүче бер видео язмага күз салырбыз. Шагыйрьнең 60 яшьлек юбилей кичәсеннән Туфан абый Миңнуллинның чыгышы. Şairni de әти белән әни тәрбияли. Равил абыйның ике пәйгамбәре булган газиз кешеләренә әтисе Габдрахман Фәйзулла улы белән әнисе Әминә Әгъзам кызына атап язылган шигырьләре күбебезнең хәтерендә. Менә без дә үсеп җиттек, әни. Әнием портреты, минем әти. Бүген исә тамашачы игътибарын язучы шагыйрь Әхмәт Гадел каләменнән төшкән истәлек Мәрсиягә юнәлтәсем килә. Менә үкенер көннәрем дә килеп җитте дип яза ул. Әминә апа, синең изгелекләреңә бер генә дә игелекле җавап бирә алмадым. Син безне картаеп барганда да тәрбияләдең бит. Үз үрнәгең белән тәрбияләдең изге кеше. Ә бит син балалар бакчасының гади бер хезмәткәре идең.
Юк, Әмин апа. Син шагыйрьләр анасы. Рауил белән өстәмдә генә түгел, аларның дусларын да үз балаң итеп күрә белдең, Әмин апай. Әминә, анай. Аллаһ синнән һәр даим разый булсын. Шагыйрьнең әти-әнисе инде бакыйлыкта рухлары шат булсын дип әйтергә кала. Туган илне үзе сайлап ала алмый адәм инсан. Нишләр идем туган җирдә туа алмаган булсам. 1973 елда Ригада язылган әлеге юлларда Балык Бистәсе районына, аның Балтач, Юлсу бина дип аталган бер тып почмагына карата мәхәббәт хисе шушы юлларга сыйган да икән. Балык Бистәсе төбәге үзенең тылсымлы кодрәте белән шагыйрьне тәрбияләп, илһамыннан мул өлеш чыгарып, улы дөньяга озаткан. Бүген бу тантанага, хөрмәтле җәмәгать, Рауил абыйның Казанда яшәүче укытучысы, Котлыбекәш урта мәктәбендә белем биргән Наилә апа Әхмәтова да килде. Һәм бу чәчкәләр Наилә апа, данлыклы укучыгызның рәхмәт хисләре дип кабул кылсагыз иде. Бәрәкәтле һәм саулыклы озын гомер телибез сезгә. Менә Наилә апа, шагыйрьнең укытучысы. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, бәйрәмебезне дәвам итеп, шагыйрьнең төрле елларда иҗат ителгән әсәрләрен Казан театр училищесы студентлары тәкъдим итә. Яшьлек белән очрашабыз. Бер бөтенлек бездә яшәп алдык. Героинялар культурында. Шундый тансы, бик тирелүләр, кануннардан калган дөньяда. Бәрәкәтсез гомер. Ох, сөтелә. Вакыт белән туй. Ни чара бутаннарны күбрәк күргән саен күңеле ник моң һәм шунса. Янарга да, батарга да исә, эштә, өйдә, идеалларда барыбер килә. Күзләр аша килә алыгай. Күзләр аша. Авыраларга. Бер бөтерелеп бездә яшәп алдык. Героинялар көтте урамда. Онытылып сөйлдек бер. Я, тагын соң ни бар дөньяда? Көн чыксыз дип карадым, юл кытсыз дип карадым. Казармага кадәр дидең. Барам дигәч, барамын. Килеп җиткәч, күзгә карап, бераз кер утыр дидең. Күк зилзиләсенә ымлап, үрсә күзгә җыр дидең. Хәрбиләрчә кырыгына, бу җыр түгел, кар дидең. Кердем, киттем. Син урамда калдың, карлы буран эчендә. Син теләп алган сагышым, син теләп алган ярам, туеп кемдә китәр, ә син яратып китеп кара. Үз-үземә каршы килеп, мин синнән китеп барам. Кайтмаска китеп барам, Хәлне сорама. Теләсәң, үзең мин булып кара. Иреннәр кыймылдауына кешеләр карап кала. Үз алдына сөйләнә бу, исәр ахры бичара. Ә мин тәүге очрашуга рәхмәтләр укып барам. Ярамы? Ансы минем эш. Ул теләп алган ярам. Бу сәясәт түгел. Сөю бер йөзле. Бер утта янганнан барын тигезли. Бу хис иле. Монда кануннар үзгә. Монда көчсез акыл киләгән бизмән. Монда кызганмыйлар һәм баш имиләр, рөхсәт сорамыйлар, рәхмәт димиләр, хәмәлгә кермәгән дәрәҗә, даннар,
мәхәббәттә һәркем үзенчә язган. Бәхетлеләр алар сүзсез дә аңлаша. Яшәүне данлыйлар җан һәм тән аша. Бу үзгә ил. Монда ләззәт, хис өстә. Юк монда яз көзләр, юк иртә кичтә. Сөю хезмәт түгел. Норма, тариф юк. Уйлап баксаң, ансыз җирдә тарих юк. Бу үлеш, әйтче дисең, белмәкче фикерем. Мин шуланы үзем дә аз беләм энем. Тик сиңа ярамас минем белгәнем. Һәркем үзе аша мәхәббәт фәнен. Яшьлегеңне, гомереңне миңа багышладың да, хәзер инде әзер тур. Яңа сагышларны. Минем ай дип белдең ахыры. Мин бит ноябрьсымын. Кояшым аз, күгем тулы, салкын яңгырда туман. Мин үземдә белми торган бер сәерлектә яшим. Шилләләрдә качап эшим, кышларым янып яшним. Үземдә качап аңламыйм күңелемнең хәлләрен. Көтәм җылы ләйсән яңгыр, чыга зилзиләләре. Шулай барам мин таңнарга, шулай чыгам мин язга. Үземдә наз юк, үзем шашам, туя алмыйм назга. Хисләр үзгә, мәхәббәтне, шәхесне аңлау үзгә. Күпләр кебек гомер итеп, тыныч яшәү юк безгә. Мин ахрысы сабыйлыктан, шигырьдән китә алмамдыр. Синең бер кайчан да тулы, бәхетле итә алмамдыр. Мин әле син уйлаганча ук тугры да түгелмендер. Син белмәгән яраларым бар бугай күңелемнең. Яшьлегеңне, гомереңне миңа багышладың да әзер тор. Кайгыларына, яңа сагышларына. Минем сүзләремә иҗат ителгән җырлар күп түгел. 200 җырым, 300 җырым бар дигән кешеләргә аптырап та куйгалыйм ди шагыйрь. Чын иҗат нигездә һәм мөкәммәл әсәр турында сүз барганда санның сыйфатка күчү турында сөйләшү урынлырак кебек шул. Аннан килеп сәгатьтә шундый әйбер дә бар. Шигырь шулкадәр җитен ки, бөтен мөстәкыйль яңгырый ки, аны метр ритм кысаларына, көйгә салырга тырышу үзе кирәксез бер хезмәткә әйләнә дә кала. Шигырь буларак та шәп яңгырый. Рауил Фәйзуллин сүзләренә иҗат ителгән җырларда яши, яңгыратыла, яратып тыңлана. Иясез шатлык. Шамил Шәрифуллин музыкасы. Халыкара конкурслар лауреаты Сөмбел Сиддиқова башкара. Концертмейстер Елена Лось.
Şanlı şəxslərimiz, danlıqlı millətləşlərimiz yazmışına bizim bəyramlar da bitaraf tügül. Büyük Tatar kompozitoru Salih Seydaşev'in 90 yıllığı mayınında Raul Feyzuli'nin müracaat ettiler. İcadi izlenüler, kompozitor izləri və səyahətlər, onun tərcüməyi xəlin təftişlər öyrənir negizində Seydaş poeması yazılan. 1990 yılda o ayrım kitapçıq olub da basılıb çıxar. Әлгі поэмадан bir üzük tığılıq. Татарстанның халық, Россия Федерациясының ат қазанған артисті, Абдулла Тукай премиясы лауреаты Ильдус Ахмаджанов сөйлейді. Ей, кадр, 20-ші күні көңілде бос, көзде қайнар яш, Мәулердің тіллерінде бір сөз. Сейдаш, Сейдаш, Сейдаш. Әй, декабр, сен тудырғаны, бүләк еткен елдің еліне қойшанғына, енді мәңгілікке алып кетерге деп келдің де, уран толы халық, балкондарда, түбелерде, тәрезелерде, мұнды хәліне қозан анаршы бір көрген болған, Тукай өлгенде, құлтығыз ұшындай біз іш ұзғаш, әй өксейбіз тәубә еткендей. Әшіміз құша, исән шапта біріміз күрлемістенге. Ялғыштырмызды, жазмыштырмы, өлімсіздікке де yol başқа. Тарихларға кіріп қалайым десем, өліп көрсет, құрбан башта. Ағайлар да келген оғылардан, өрешәлі шаналар білән, ұзатырға шыққан шал әбилер, ұнықлары сабыйлар білән. Әғірлерді кисе, сақай маршы. Мәрсиялер алар ғұмырлы, сирәп тұру, ақ шешеклер білән, үз күйлерін білән, күмілу. Соғылаша халық. Кірсән еді, әр бірсінің ғаны ұйына, ненде хислер, сөзлер бұқтыр, жисан, үзе бұлыр еді поэма. Ойлы шағыр, көзен бәйлі келіш, дүния шетлерін дадашсам, туған елімді мен табар едім, Сейдаш күйлерінің мамаша. Ойлы ғали, Сейдаш ижатының сихри күшін еді дегенде, яқты дәрді қатта мама білем, ол яшәрге, жеңәрге. Ағайларының сөздер көздерінде, ол біздікі еді, өз еді. Әне шулай, еліне тітрәті, бір зор рухи шалбар үзілі. Туфрағына қайта бір күнәден, әжер хәлләріне нәуа, жердәвер күлмағады күттен, күбәләктәй ақ-ақ қарлыва. Жан, күбәләк болып қайта дейлер, үттірмәгіз күбәләкләрді, көңіллерден шәфәқләрге қадар юғалтулардан сың жан әріней. Азлы бізді әссіз юғалғанда, қарт қадірге болмай ұшанып таш тұрғызу керек, байтақ тиеш тәйкәлләрінің орды бұшары. Біздің әрі байтақ бейтлерге көңіллердегіне музейлар. Битарафлық, яман шир шекілі шығар ол бір ұзғаш көп yıllar. Ялғышларына бұла, мәнсізлікті, туыларды болмай қабатлап, жыршыларды болмай қабатлап, дағиларны болмай қабатлап. Сейдаш жазмышы ғибратта, ғұрлықта, алыр сабақта, нишке жанлар, талантлар білен сақ болығыз деген набатта. Ильдус Ахмаджанов.
кичә генә каләменнән тамганнары да үз адресатын тапмый калмый. Чөнки алар тынгысыз философ шагыйрьнең күңел түрендә яралган бит. Чын шигъриятның асылы да шунда түгелмени? Һәр заманда да көнүзәк яңгырашка ия булу, чорлар тузанына күмелмичә яшәү һәм кирәкле булу. Яшь композиторларның Рауль абый иҗатына мөрәҗәгать итүе шул фикергә дәлил була ала. Композитор Эльмир Низамов авторның «Бәлки син» дигән сүзләренә яңа җыр иҗат иткән. Ля Примавера оркестрына кушылып, халыкара конкурслар лауреаты Илюса Хуҗина җырлый. Рояльдә музыка авторы, композитор, Муса Җәлил премиясе лауреаты Эльмир Низамов. Илюса Хуҗина, Эльмир Низамов. Рауль Фәйзуллинның шигырьләре туп-туры хискә кагыла. Хиссият аша зиһен тирәнлегенә үтеп керә. Бу хакта Башкортстанның халык шагыйре, СССРның социалистик хезмәт герое Мустай Кәрим 1977 елда болай дип яза. Равиль Файзуллин поэт ассоциативный, располагающий богатым разнообразием художественных средств. Его присуща способность соблюдать меру. Поэзия Равиля Файзуллина стала явлением незаурядным современной татарской поэзии. И не только в татарской.
Башкортстанның халық шагыйре Галим Рауил Бикбаев исә юбилярның иҗатын югары әзерлекле, киң карашлы, сизгер һәм зирәк укучыга тәгаенләгән интеллектуаль шигърият дип бәяли. Шагыйрьнең дусты, Башкортстан кунагы Мустафа Кәримнең игелекле шигъри миссиясен дәвам итүче Рауил әфәнде Бикбаевның үзен ишетик. Рәхим итегез. Байрам белән хөрмәтле тугандар. Бүгенге матур байрамга Башкортстан халкы исеменнән, безнең шагыйрьләребез, әдипләребез исеменнән ихлас сәламнар тапшырырга рөхсәт итегез. Бүген хөрмәтле тугандар, китап байрамы. Бұл һәр милләттең иң зур байрамларының бере. Татар китабы ул күп хыраулар кичергән, күп биттәре уның йыртып алынган, күп асыл әсәрләре яндырылган, ләкин ничек кенә булмаһын, татар китабы бүгенге көнгә моны дигән булып килеп җиткән һәм моны бүгенге байрам ул татар китабының матур байрамы дип әйтергә кирәк. Хөрмәтле тугандар, һәр милләттең үзенең бөек кешеләре була. Менә шуларга төрлечә караштар үзгәреп тора. Кызганычка каршы 90-сы елларда бөек Тукайга, бөек Такташка, бөек Туфанга төрлечә һөҗүмнәр башланды. Явыз һөҗүмнәр башланды. Һәм шуларга каршы безнең бөек шагыйребез Мустафа Кәрим ошо татар Тукай, татар Такташ, татар Туфан дип, ошо топарларны яклап сыгыш яһаны. Һәм bunday хәлләр әлбәттә онытылмай. Без бер-беребезнең мирасыбызны, бер-беребезнең хазинабызны шулай яклашып яшәргә тиешбез. Бұл Тукайлар, Такташтар, Туфандар татар шигъриятына, татар әдәбиятына зур тантана килтергән тарихи шәхесләр. Бuna узган 100 еллыктың 60-сы, 70-сы елларында безнең татар шигъриятында матур шундай туплану башланды. Буны Равил Файзуллин, Ринат Харис, Радиф Гаташ, Гәрәй Рахим бөтәһенә ирга башлана бит инде. Бу исемдәр теге халыкка ырылдап торыр өчен бирелмәгән бу исемдәр. Татар шигъриятында матур реформа, хатта революция һәм бирелгән. Һәм бу ошо егетләр, ошо каендашларым минең татар шигъриятында сыннатта зур бурылыш, зур тантана, тарихи күренеш яһалар. Һәм буларның лидеры әлбәттә Равил Файзуллин булды. Менә ошондай зур байрамга бүген килеп җиттек. Һәм минем өчен бу аеруча истәлекле вакыйга. Менә без Равил Файзуллин белән танышканга, якындан аралаша башлаганга быел 50 яшь тула, 50 ел тула. Без 1962 елда Болгарияла, София каласында, Рәсәйдә түгел, Башкортстанда түгел, Татарстанда түгел, чит илдә таныштык. Онда яшьләр фестивале бар инде, студентларның һәм яшьләрнең фестивале бар инде. Менә ошо 50 елга бүген килеп җиттек. Хөрмәт дустыбызны хаклай алдык, бер-беребезне ихтирамыбызны хаклай алдык. Рәхмәт дигән караш. Байрамга мен зур бүләк алдым. Бұл тарихи вакыйга бүйүк шәхестең бүйүк китабы дип әйтергә мөмкин. Мен бұл бүйүк дигән сүздән бер дә куркмайм. Ысынлап та Равил Файзуллин ул бүйүк шәхес, бүйүк шагыйрь. Һәм менә мин ошо байрамга үземнең китапларымны алып килдем. Гәрәй рәхмәт. Менә бұл минем 2 томлык Равил Усым Рахимит. Менә бұл 2 томлык минем көндәлектәрем. Рахимитегез.
Atlı Azamat деген kitabımda мен сығарғайным, шunu алу вақытына еріштім. Мұнда башқұрт фольклорынан, жырларынан, эпостарынан, сигналдарынан, түрлі жанрлардан ат турасындағы біздер yıllar tutulған, мен әр вақыт атлы азамат болдым, әр вақыт ерде болдым, әр вақыт күреш жолында болдым, әр вақыт атлы азамат болдым. Hem Yabarak Kıran'ın 7 yıl 77 hadis деген kitabını қолыма aldım. Mına şu kitapты şulay okuyuğa verirge ruhsat et. Kadirli dostum, mında biz tufanız, biz hadis sözdük, biz bir küp babiş sözdük, biz bir küp ruhi baylıklarımızdan sitte sözdük. Eğer biz şular bilen belençte sözdük bulaq, yaşsaqta, belki biz başka sarap bulur indi, lakin mına şulay, tarih şulay ilip sıktı. Biz baribir bu baylıklarga ilanıp qayttık, hem buna hadislerdi toplay başladım. Men әлі оларды 7 yılda 77'ge yetkirdim, men de 1'ge yetkirip, 2 tilde rasat etip Dostlar, doğanlar, Raül Ağa'nın etkenlere benim için kadirli. Dostlar, bir нәрсе hem anın Башқұртстан халк есімінен hem şunun en bugünkü günde Mustafa Kerim'den de gitti. Şunun derecesindeki şairinin beni kutlara geliyor, bize bir tür derece. Hem de dağın da etesi kile biz iki halk her şey bilgen sayın, şiirde bu, bütün ülkede mi, bütün şahslar aşağı biz birbirimizin dostluğun nötrlat işi biz doğandan anı bir gire saatte birlikte nötrlat işi biz. Rahmet geliyorne. Башқұртстан біле Татарстанның мәңгілік достығы yaşasın. Hocam burada Raul Feyzullin'in 70 yaşında katlaşu vaxtına eriştim. Buna 73 yaşına geldim. Bu yıl benim 80 yaşım tola. Hem benim de 80 yaşına, ben 85 yaşta bolğanda gelirge nasip ettim. Әлі Примавера Qozon камера оркестрі башқаруынан тағын бір әсер яңғырады. Татар халық күйі тәфтилеу. Скрипкада Татарстанның халық артисті һәм атқазаған сағат ішкілдісі Рүстем Абязов ойнайды.
Рауил Файзуллинның шигырьләре ташка уеп язарлык, истәлек дәфтәрләрендә сакларлык, туш кисәләренә салып йөртерлек. Бүгенге кичәбез дәвамында без нәкъ менә шул фикерне җиткерергә омтылган идек. Ә хәзер инде кичәбезнең төп сәбәпчесе, шагыйрь һәм җәмәгать эшлеклесе Рауил Габдрахман улы Файзуллинны биргә чакырабыз. Рауил абый, рәхим итегез. Милләттәшләр, дуслар, туганнар, сезнең ничектер минем күңелемдә бер бәйрәм. Чөнки шактый бу тыгыз бара торган шактый катау дөньяда шулай җыйнала алып, бер сулышта тын алып, инде бу зур нәрсә дип уйлыйм. Кич утырдык, китап турында сөйләштек, халык турында сөйләштек, рәсемнәр, фоторәсемнәр ничек төшердек. Һәркем үзенчә кабул иткәндер. Гомер шиксез түгел. Бер чырашу үзе бер гомер дип мәгънә әйтмиләр име. Шуңа күрә миңа калса, бүгенге без монда бергә чыгышып, бер саваплы эш эшләдек дип уйлыйм. Мәрәкәз гандыки еллык шигырьскә төште. Иртән торда чиста пак күлмәк ки һәм хезмәтең белән дусларыңны арттыр дөньяда. Мин күпме дус арттырганмын аны әйтә алмыйм. Ләкин бер нәрсәне мин анык сиздем. Без бүген шушында җыелып, үзебезнең рухыбыз турында, киләчәгебез турында уйланып утырдык. Һәм үзебез горурлык хисләре кичереп утырдык дип уйлыйм. Шушындай бергә җыела алабыз буенча факт. Чөнки мәҗлескә барасыңмы, каядыр күршегә барасыңмы, кергәндә бер төрле халат. Нәрсә өмет итәсең, яхшы кайф булыр дип, ә чыкканда кеше нәрсә уйлап чыга залдан. Миңа калса, без бүген горур чыгарбыз дип узалдар. Biz үзебезнең ата-бабаларыбызга тугрылыклы булып, аның лайыклы балалары без дип, без аларның варислары дип, үзебезне горур тотып, бу залдан таралырбыз дип уйлыйм. Хәзер түгел. Икенчесе, миңа бик шады, безне китап җыйды бит. Безне кайгы җыймады. Безнең төп байлыгыбыз татар халкы бул, бәлки китаптыр. Уйлап карасаң, чөнки ул китап белән үстек без, анда дәүләтчелегебез турында уйландык, киләчәгебез турында хыялландык. Лили бабай да язып калдырган бит. Татар халкының грамота ягыннан, үзенең аңы ягыннан, Россия тирәсендә иң беренче халыклар дип санаган.
һәм китап шығу жағынан Калигулиннің кітаптарын қарағанда біз Россияда латыштар белән бергә бер дәрәҗәдә сан ягыннан китап чыгарабыз. Без китаплы халык. Безнең бу бирдә утыручы буын китап белән тәрбияләгән буын. Шуңа күрә бүген китап турында төрле фикерләр булырга мөмкин. Чөнки яңа дәвр килде. Ләкин әле моңанчы тарихыбыз китап белән язылды. Китапта язылды. Менимчә, китап ул мәңгелек, бәлки күп дәрәҗәдә ул аерым бер катламнар өчен кирәк булыр. Ләкин китаптан аерылмаска ясалган. Әйткәнемчә, yerdə безнең татар халкының шактый зур шәхесләре утыра. Әйтәләр бит, әгәр дә халык үзенең киләчәген уйлый икән, ул эш нәрсәне онытмаска тиеш. Беренчедән ул хезмәт сөючән, тырыш булырга тиеш. Хезмәтсез бер нәрсә булмый. Бу безнең халыкта бар сыйфат. Икенчесе, тарихын яхшы белергә тиеш. Үткән белмәсәң, киләчәкне күз алдына китерү кыен. Җиденчедән, менә Рус Ахмаджанов бик матур әйтте үзенең бу укыганда. Талантларын бәһаләргә, аларны кадерләргә тиеш. Миңа булса, бүген бу турда без уйланып чыгабыз дип уйлыйм. Һәм ниһаять, берничә юл белән сүземне тәмамламакчы булам. Ирешләрнең башы чишмә булыр. Тугрылыкның асылы, яхшылыкның асылы тугрылык. Яшәү бәхет, илең синең өчен, син ил өчен булсаң тугрылык. Тәкъдир шундый, бик аздан да улы шатлык табаларга, сөйнергә кирәк безгә. Алеп уты ягар чакта сүнеп барган учагыңа тын үрергә кирәк безгә. Бер эш өчен кем бер янса, шул эш өчен 10 янырга, 10 төрләргә, 10 янырга кирәк безгә. Тормыш дигән, халыкара, сабан туйда, батыр булып, калаларга кирәк безгә. Бай, нурлы балкышының мул икәненә инандык. Бу китапта, хөрмәтле дуслар, сез үзегезне дә таба алырсыз. Сүрәтләрдән елмайган шаулы яшьлек мизгелләрендә очратырсыз. Бу китап Равил Фәйзуллин турында түгел, аның замандашлары хакындадыр. Калейдоскоп озак еллар әйләнеп, безне сөендереп торсын әле. Менә бу затлы бинада бүген беренче мәртәбә татар шигърияте бәйрәме уздырылды. Килер елларда да бу дәвамлы булсын иде. Сәләмәт булыйк, күркәм сәбәпләр уңайдан гына очрашырга насыйп булсын. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Яшәсен шигърият! Татар Информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.